Аерылганны аю ашар, бүленгәннен бүре ашар. Күз күреме җитмәслек очына кырыена чыгып, бетмәслек бик зур бер болында күкрәп үләннәр үскәннәр. Чалгы белән чабарлык булып өлгергәннәр, төрле төстәге матур чәчәкләр, анда хуш исләр таратканнар. Кош-кортлар үзләренең матур сыраулары белән болынны яңгыратканнар. Менә шундый матур болында ат көтү йөргән ду гадай муенлы, саткан тояклы аргамаклар болын үләне ашаганнар. Туйганчы салкын чишмә суын эчкәннәр. Бу атларның көтүчеләре булмаган, бары тик үз араларыннан иң сылу йөгерек, иң җитез җирән кашка гына көтүче хезмәтен үти икән. Ул муенындагы кыңгыравын шалтыратып башкаларны үз артыннан ияртә.